Күрмәгәндә тотып кал кулымны. Бер, ике, өч. Кем дә яза? Чык. Хәерниса карчык үзенең күршесе Розочканы йөгерә атлый үтеп барганда туктатты. Нихәл, кызым? Кая ашыгасың бу хәтле? Кияүгә мазарга чыкмыйсыңдыр бит? Чыгам, әбекәем, чыгам. Дусларыма, иптәшләремә үч итеп чыгам. Эй, балакаем, төенчегең дә бик бәләкәй. Күренә түгелме соң? Эй, Хәерниса әбекәем, сезнең заманда гына бит ул ястыгы түшәге, чыбылдыгы мендәре, табасы табалачы бер ылау инде төягәннәр. Бер генә дә дөньяның җаен белмәгәннәр. Эй, балакаем, без бит гомерлеккә чыга торган идек. Ә хәзер 10-15 көнгә дә бик җиткән. Эй, күршекәем! Тормышка чыгарга бер атнага да җитә ул. Чәйләрегез тәмле булсын. Тәмле булсын чәебез. Шундый шәп бүген бәйрәм үткәрдек, димме? Җырладык, биедек, күңел ачтык. Мәдәният йортына. Безнең мәдәният йортында менә шундый бар татар оешмасы бар. Менә шунда бергәләшеп җырлыйбыз, биибез. Килегез безнең янга. Менә карагыз әле, нинди монда талантлы кешеләр җыелганнар. Матур җырлыйлар, матур бииләр, матур шигырьләр сөйлиләр. Мин менә шушы Кадыйс бистәсендә торучы бер ханым инде, Солтания исемле. Менә шушы мәдәният йортына йөрибез инде барыбыз да. Менә мондагылар, утырган ханымнар барыбыз да, әбиләр, бабайлар, егетләр барыбыз да шушында. Өйдә ятканча барабыз. Ә оныкларыгызны алып киләсегез килмиме? Кызларыгызны, балаларыгызны? Алып килербез әле, Алла боерса, киләсесендә. Әле килербез, килербез. Аларны да күрсәтеп үстерергә кирәк. Аулак өйләрне онытмасыннар, матур иттереп. Әйе, борынгы заманында, әйе. Әйе, борынгы заманнарның. Аулак өйләрдә бигрәк матур була торган инде. Әле беренче генә тапкыр минем дә менә биш бала үстердем бу Кадышевага килеп 47 ел монда килгәнебезгә 69 елда килдек. Аулак өйләрне уздырганыбыз юкны концертлар инде, биюләр, җырлар, спектакльләр куябыз. 18 яшемдә тегелгән алъяпкычым. Әлгә кадәр шифоньерда жатты. Кичә мин аны ниләргә салып, белизналарга салып агарттым. Ә сезнең алъяпкычыгыз? Минем алъяпкычым безнең клубтан. Мәдәният йортыннан Татьяна Федоровна безгә бүләк итте менә һәрберебезгә. Нинди матур алъяпкычлар. Это моя жизнь, моя любовь. Все, все, вся жизнь в ДК. Тау астында, тау астында, салкын чишмәнең